Кысал форма республика буйлап сәяхәтен дәвам итә. Мәләвез, каршы ал! Безнең ямсыкта кызыклы һораудар ята. Берәүһен һайлап җавап бирегез. Карайга инде һорау эләгер икән. Онда кытала юкмы? Юк. Нәмә әйтеп әйтергә? Сез нимә менән иң ныгы горурланаһыгыз? Иң ныгы мин нимә менән горурланам? Ошо тормышта яшәгәнем менән горурланам, әсәй булганым өчен горурланам, кыз булганым өчен горурланам, Стартамак районында эшләгәнем өчен горурланам. Башкорт булып башкорт yerimde яшәвемдә шуга кырма горурланам. Үрмәксе юкмы? Юк. Чем вы гордитесь? Мин иң беренче, иң ныгы башкорт халкы менән горурланам. Уның тарихы менән һәм уның үзенчәлекләре менән һәм уның рухы менән горурланам. Шуның менән горурланам. Үземнең халкымның рухы менән горурланам. Башкортстан яшьләре лә республикабыз киләсәге турында борсылган. Яшьләр берлеге оешмаһы майдан сыгында эшләр шәп бара. Беренче булат меценаттан инде булырга тиеш. Ул иң бай булырга тиеш. Мәктәптә һез ничек укыгыз? Алдынгы укучылар рәтендә булдыгызмы? Әллә икеле алганыгыз булдымы? Станокта 2 алганымда мин хәтерләмәйм. Но отличник тоже булманым. Уртаса укыным инде 4тә, 5тә булды. Минем яңлашмаган бер өстенә генә 4 булды, калганнар 5 булды. Тормыштарын мәрхәмәтлек менән бәйләгән үсмерләргә нимә дип әйтер инегез? Минем карашка инде иң һәйбәт кешегә бирелгән сифаттарның бере мәрхәмәтлек. Мин башлап бирәйем мәрхәмәтлекте, яки мин башламаем әле дип булмай. Подросткам, которые хотят заниматься благотворительностью, я хочу пожелать только удачи, двигаться вперед. Бәхетле булыр өчен юмарт булыгыз. Мәләвезне гөрләтте форум. Кажется, все успели посмотреть, показать и рассказать. Эш дәвам итә. Киләһе күрешкәндәргә тиклем.